Лира Ибраһимова. Айзидә. Никах мәҗлесеннән соң Тимерхан берничә тапкыр Айзидәгә сүз катты. Ләкин кыз тәкәбер кыр кәҗәсе кебек йөзен дә бормады. Аерым ашады, аерым йоклады. Мөнәвәрә һаман кыстаганга, кызга һәммә ысулларны кулланып ярарга да тырышып карады. Нәтиҗәсе булмады. Кыз авызына су капкандай ләм-мим бер сүз эндәшмәде. Башка чарасы калмаган Тимерхан көннәрдән бер көнне яхшы гына исереп кайтып керде. Аякларын сөйрәп лаш-лош йөрүеннән, шапылдатып ишекләрне кагып ябуыннан ук салганы тәненә сеңеп бетмәгәнлеге билгеле иде. Ир ишек катында бераз туктап торганнан соң, өс киемнәрен салып, чөйгә элмәкче булды. Тик элгән һәр нәрсәсе ишелеп идәнгә төшә торды. Аннары шул коелган әйберләре аша сөрлегеп атлап чыкты да, туп-туры Айзидә йоклый торган почмакка юнәлде. Кыз тезләрен кочаклап, тәрәзә каршында уйланып утыра иде. Нихәл, бичәкәй, диде Тимерхан дорфа гына. Аллаһ ризалык биреп кавыштырган ирең белән хәзер исәнләшмисең дәме? Алладан курык. Кыз эндәшмәде. Ярар, эндәшмә. Эндәшәсе килгән чакларың булыр. Ну әле син минем хатын онытып җибәрмә, диде Тимерхан, бармагын һавада уйнатты. Аннары чайкала-чайкала кызга якынлашты. Шушы гамәлне кылыргамы, әллә кылмаскамы дип үз-үзе белән көрәшеп килгәндә, нәфесе шулай да җиңде. Һәм ул кызны йолкып кочагына алды. Яратырсың, яратырсың, бер кая да бармассың, яратырсың. Мин бит сине яратам. Нык яратам, Айзидә, дип, карышырга маташкан кызның иреннәренә үрелде. Тимәгез миңа, зинһар, Тимерхан абый, зинһар, тотынмагыз. Юк, юк, җаныкаем, менә күрерсең, бар да яхшы булыр. Бар кешене көнләштереп яшәрбез әле. Алтыным, кошчыгым минем. Бу хәлгә шаһит өй эче тын торды. Бары тик тышта, бүлмәнең зәгыйфь тәрәзәләренә бәрелә-бәрелә, көзге салкын җил улады. Айзидә ул көнне Газизне очратырмын дип һич тә уйламаган иде. Сөткә дип кенә чыкты. Яндагы кибеттә сөт беткәнлектән, аргы урамдагы ларекка китте. Йөзенә җепшек март кары бәрелеп эреде. Инде түгәрәкләнеп килүче корсагын эченә сыйдырып бетерә алмаганга урта төймәләрен ычкындырып җибәргән пәлтәсе аша Язның елгыр салкын җиле кереп, кызның тәненә сыланып җылынды. Мәдәният йорты яныннан узганда, нишләптер туктап, аның тәрәзәләренә карап торды. Кемнедер күреп алырга өмет иттеме? Әллә болай гына, сагынып кынамы? Бераз тын торганнан соң, Айзидә авыр сөт шешәсе салынган сеткасын җирдән сөйрәтеп, ары китте. Үзе дә аңламады. Әллә җырлыйсы, әллә елыйсы килде. Һаваларда оча ике аккош, каурыйлары җиргә коела. Айзидә! Исәнме, Айзидә? Кинәт Газизнең тавышын ишетеп, Айзидә туктап калды. Исәнме, Газиз? Газиз дә үз чиратында Айзидәнең хәйран үзгәргәнлеген күреп каушап төште. Син, син, дип төртелеп торды ул. Син матурайгансың. Кыз күзләрен дымлы керфекләре астына яшерде. Нишләдең инде син, Айзидә? Нигә ашыктың? Газиз әллә чабып килүдән тирләгән битен, әллә күз яшьләрен җиң очы белән сыпырып төшерде. Айзидә җавап бирмәде. Аның бүгенге бәласендә Газиз үзе дә сәбәпче икәнен әйтәсе, елый-елый ачуланасы килде. Тик түзде. Чираттагы җүләрлек кылып, Тагын адәм көлкесенә калсынмы? Бер тапкыр ышанып карады бит инде ул аңа. Шулай язгандыр инде, диде ул сабыр гына керфеген дә селкетмичә. Газиз атылып килеп, Айзидәне кочагына алды. Карлы битләреннән үпте. Нишлисең? Кеше күрер, Газиз. Күрсен. Булырның иң куркынычы булды. Куркырлык ни калды соң, Айзидә? Син нидән куркасың? Ярсуыннан Газиз ни эшләргә белмәде. Эре-эре атлап үзе тирәли әйләнеп чыкты. Учлары белән йомарлап йолкый-йолкый чәчләрен сыпырды. Әйтерсең менә хәзер кемнедер тотып алып дөмбәслисе, үч аласы килде. Ә син? Алдында тораташ кебек катып торучы Айзидәдән Газиз башка нәрсә көткән иде. Шуңа ул сорауны бераз аңламый торды. Минем балам булачак, Газиз. Тимерханныкы. Тирә-юньдәге тынлыкны бозмый, сиздерми генә бу икәүнең өстенә күк гөмбәзе ишелеп төште дә, кайчандыр бер бөтен булырга омтылган әлеге ике җан арасына упкын булып ятты. Бер-берсен күрергә теләгән күзләр бер-берсен күрми башлады. Бер-берсенә сузыласы куллар бер-берсенә сузылмады. Аларны уратып алган орбитада сукыр һәм саңгырау тынлык иде. Тәкъдир әнә шундый икән ул. Үзе теләгән вакытта сукыр һәм саңгырау итә дә, язмыш куласасының астын өскә әйләндерә дә куя. Аның кануны шундый.